Район китапханәчеләре китапка мәдхия укуның төрле юлларын эзли. Әлеге һәм Зәйнең 370 еллыгы уңаеннан ачык һавада Туган ягы кирәк кешегә район китапханәчеләр фестивале бара. Аның чираттагысы Имәнлебаш авылында масштаблы оештырылды. 2019 елдан безнең китапханәләр арасында урам фестивальләре уздырылып килә. Ул инде китап фестивале дип әйтик. Ул инде бик матур формада бара, чын урам фестивале булып. Авыл халкы теләп җыела. Биредә инде безнең шигырь укулар да була, төрле күргәзмәләр дә, инсталляцияләр дә оештырыла. Авыл халкына, талантлы авыл халкына бөтен мөмкинлекләр тудырабыз. Җәмәгать, туктагыз әле, авылга бит исем сайларга кирәк. Һәр авылның үзенә генә хас йоласы бар. Имәнлеләр каен кайрысыннан дегет мае кайнату йоласын оста итеп, нәкъ шул чордагыча күрсәтте. Туган җир, туган як, туган авыл һәркемгә кадерле. Якташ шагыйрьләр туган якка мәдхия укыды. Чарасызлыктан гаҗизләнеп, илереп-илереп елаганда кая барып сыланасың? Кемгә барып моң-зарыңны сөйлисең? Шушы туган авылың, туган җирең искә төшә. Чарада күргәзмәләр оештырылды, кул эшләре янында мастер-класслар оештырылды. Хәзер шуннан соң бер нәмә баш мие дип атыйм инде мин, әйбит, баш мие ясыйбыз. Менә моны безгә югалтырга кирәк, күренмәсен. Бу фестивальнең төп максаты халыкны китап укырга тарту, балаларны китапханәгә тарту. Чөнки китап укыган халык беркайчан да беркайчан да начар уйлар да уйламый, начарлык та эшләми. Китап ул безне яшәргә өйрәтә безне беренчедән. Икенчедән менә төрле ситуацияләрдән чыгарга да өйрәтә. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.